всегда и Ментимир Шарипович, и Рустам Нургалиевич, они были как бы посланниками Татарстана в общении с Востоком и так далее. То есть, можно сказать, Татарстан – это как бы ворота вхождения в Россию со стороны тюркского и исламского мира. Институттың 75 жылдық юбилейімен барлығызны Халықаралық Түркі Академия исеменен құттықтаймын. Біздің бүгінгі ұшырашуымыз тарихи ұшырашу деп ойлаймын. Милләтле мәнфәғәтләре өчен багышланган шәхесләр шөкер күп гасырлык тарихыбызда байтак. Күренекле сәясәтче һәм җәмәгать эшлеклесе танылган татар әдәбияты классигы Аяз Исхакый әнә шундый мактаблар затларының берсе. Соңгы елларда гуманитар фәннәргә игътибар берникадәр кими төшә, аның инде объектив һәм субъектив сәбәпләре бар. Әмма ничек кенә булмасын, җәмгыятьнең алгарышында аның әхлакый нигезен тәшкил итүче төп чыганакларның берсе ул гуманитар өлкә, тел, әдәбият, филология, сәнгать. Менә бу яктан караганда бу чара шушы юнәлештә эшләүче галимнәрне, фикердәшләрне бергә берләштерүче төп чараларның берсе була. Бүген ике презентация уза. Беренчесе аның Гаяз Исхакыйның 15 томлык әдәби мирасын туплаган җыентыкны презентацияләү. Һәм аннан соң институтның гына түгел, татарның күренекле галиме Әхмәтҗанов Рифкат ага авторлыгында төзелгән этимологик 2 томлык зур хезмәт этимологик сүзлекне презентацияләү. Гаяз Исхакый әлбәттә феноменаль кеше. Ул язучы гына түгел, ул журналист та, ул революционер да. Ул аның хыялы гомер буе дәүләтчелегебезне күтәрү, дәүләтчелегебезне кайтару. Гомумән Гаяз Исхакыйның әһәмияте шунда, ул татар әдәбиятына идеал алып килгән кеше. 15 томлык белән генә булмый әле. Аның 30-35 том булырлык әйберләре чит илдә. Безнең аңа кулларыбыз әле җиткәне юк. Ул инде киләчәк буыннар бәхете. Татарстан Фәннәр Академиясы татар халкы өчен зур казаныш, зур уңышыбыз дип карарга кирәк аны. Сүзлекне бастыру һәм аны басмага әзерләү тарихында бик узун, катлаулы әйтергә кирәк. Безгә шушы дәрәҗәгә килеп җиткәнче ул 3 еллап инде Татарстан китап нәшриятында яткан. Анда аны басмага әзерләү эшләрен берникадәр башкарып караганнар, ләкин хөкүмәт тарафыннан да һәм инде күрәсең тиешле оешмалар тарафыннан да игътибар булмаганлыктан һәм финанс ягыда булмаганлыктан ул сүзлек шулай инде күп еллар дәвамында басылмыйча килде. Әйтергә кирәк, ул дөнья күләмендә тюркологиядә үзенең лаеклы урынын алачак. Инде моңа кадәр дә Әхмәтҗановның чыккан хезмәтләре төрле чыганакларда инглиз, француз телле, төрки телләрдә булган хезмәтләрдә чагылыш таба килде. Инде бу хезмәте аның барсыннан да өстенрәк тора һәм менә рус тел гыйлемендә этимология сүзлекләре арасында без фасфорны академик дәрәҗәдә өлгү итеп карасак, төрки телләренең этимологик сүзлекләре арасында Әхмәтҗановның сүзлеген бер дә шикләнмичә мин шушында югары дәрәҗәгә куяр идем.